الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد İnşallah bir gerekli hem mühim bulgan meselege bugün biz sizin bilen qarab kete Allah Subhanahu ve Teala Nur suresinin 3. ayetinde ayta zina kılışı zina üzü kebek zina kılışı da yaki müşrik hatın kızda ilana ala deb ayta. Yani zina kılışıga nersege gana layıklı üzü kebekka. Şulay mı? Üzü kebekka. Hatta kimge? Tağın. İkincisi kim? Birisi zina kılışı hatın kız, ikincisi nerse? Müşrike. Şulay bit. Şulay zina kılışı hatın kızda ilana ala zina kılışı zayin yaki müşrik deb aytadi Allah Rabbimiz. Müminlerge, iman etkenlerge, müminlerge, yani Müslümanlarga ol narsa haram deb aytadi. Yani Allah Rabbimiz kimlarni ko'rsatadi? 3 turkum kishilarni shulay bilammi, 3mi? Birsilari er kishilar, ikkinchilari xotin qizlar, hammalar kimlar? Zina qiluvchilar. Allar kimlarga gana loyiqli? Mana bizning dinimizda ham umuman Allohning qonunida bor shunday qoida. Tinga ting, shulay bit. Barmandi qonun. Barayı. Qara ol masalan sizda yoki aniqlaringiz ilanirga tilaykan, siz aytasiz anga qizim, o'g'lim, anda yigit, menda qizmi kim? Сиңа тиңме ул дип кызыксынасыз шулай бит, чөнки бу мәсьәлә бар, фикыхта галимнәребез әйтәләр. Мәсәлән, мисал китерсәк, мәсәлән, байлык мәсьәләсендә аерма зур булса, ул вакытта нәрсә? Мәсәлән, егет фәкыйр булса, кыз бай булса, ул вакытта нәрсә? Тиңлек бармы? Тиңлек юк. Тормышта аларның проблемалары килеп чыгарга мөмкинме? Мөмкин. Чөнки мал. Чөнки бу дөньяда кешеләр берничә әйбер белән саташалар. Шуларның берсе нәрсә? Мал, байлык, Шуңа күрә тиңгә тиң, бу Аллаһның законы. Мәсәлән, сез дә вакытында бүген менә тормыш иптәшләрегез белән, булачак тормыш иптәшләрегез белән танышкан вакытта да сез карый идегез. Ул сезнең белән бер дулкында фикерлеме? Әллә юкмы дип, шулаймы? Яхшымы ул юкмы? Сез бит үзегезне яхшы итеп позиционер итәгез, шулай бит. Мин яхшы егет, мин эшлим, мин тырышам, шуңа минем хатынымда нинди булырга тиеш? Шундый юк, шулай бит. Сез бит начар хатынны эзләмәгәнсез, шулаймы? Шуңа күрә яхшыга яхшы булырга тиешле, начарга начар. Шуңа Аллаһ Раббыбыз күрсәтә, зина кылучыга зина кылучы хатын үзе кебек. Чөнки ул чистага лайыклы түгел, чиста кызга. Аңлайсызмы? Бүген көндә бар андыйлар. Йөриләр дә зина кылып, теләсә нәрсә эшләп, аннан соң аларга нәрсә? Кемне подавай? Кыз кирәк аларга. Шулай бит. Дөресме бу? Дөрес түгел. Ничек аларга дөрес була? Нәкъ шундый юкны, пычракны тапсын. Кемнең өстеннән анда әллә кемнәр йөрде, шулаймы? Алла сакласын. Акыра бу Аллаһның законы, кануны, шулаймы? Һәм Расулуллаһ алейһиссалату вассалам үзенең хадисендә әйтә, 3 төркем кешеләр җәннәткә кирмәс дип әйтә. Кемнәр микән соң алар?
Үч төркем кеше җәннәткә кірмей. Берсе әйтә, ул да әти әнисен хөрмәт итмәгән кеше җәннәткә кірмәс дип әйтә. Әти әнисен, әти әниләр кемнәр алар? Иң якын кешеләр. Шулаймы? Бит баласына, yani kişiге каршы, бүтүн дөнья каршы булса да, шулай бит, сезне мәсәлән душман күрсә дә, бүтүн дөнья, бүтүн кеше сезне менә душман күрсә дә, сезгә карата нәфрәт итсә дә, сезнең әти-әниләрегез, бигрәк тә ана кешеләр, ана йөрәге нәрсә? Сезне нинди булсагыз да кабул итә. Шулай түгелме? Шулай. Шуңа күрә, хәтта андый кешеләр, беләсезме, кайда кірмей, җәннәткә кірмәс дип әйтә Пәйгамбәрбез алейһиссәлам. Шуңа күрә аларны нәрсә эшләргә кирәк, сакларга кирәк. Үф тә дип әйтмәгез, диде Аллаһ Раббыбыз. Шулай бит? Үф тә дип әйтмәгез. Үф дип әйтү рәнҗетүнең, кыерсытуның иң нәрсәсе? Иң җиңел бер халәтедер. Шулаймы? Икенчесе, ул көнчелексез кеше. Көнчелеге булмаган кеше. Көнчелек. Көнчелек ул һәрбер кешедә булырга тиешле. Көнчелек нәрсәгә карата? Кемнәргә карата? Хатын-кызларга карата. Шулаймы? Безнең хатын-кызларыбызга карата көнчелек булырга тиешле. Ул хатыныбыз булсынмы, кыз балаларыбыз булсынмы анда, әниләребез булсынмы, кемнәр булсынмы. Шулаймы? Чөнки көнчелеге булмаган кеше кем дип атала? Кем дип әйтә Пәйгамбәрбез алейһиссәлам? Дәюс. Кем ул? Көнчелеге юк аны. Барыбер аның хатыны белән кем йөри, исәнләшәләрме, нәрсә ничек йөри ул анда, ир-атлар арасында йөрим, барыбер. Шулай ирдә булырга мөмкин. Ул шул шалавәле йөри торган кызның абыйсы, энесе булырга мөмкин ул, шулаймы? Үзе йөри ул, барыбер. Аның сеңлесе белән башка ир-атлар шаярып йөриләр, сөйләшеп йөриләр, аралашып йөриләр, шулаймы? Анда зинага якын гына кала. Якын гына кала зина кылырга ул кыз белән. Бу кызганыч ки бүгенге көндә безнең менә мөслимәләр арасында да менә шушы хәлләр, ямсыз хәлләр бар. Бар андый мәсьәлә, проблема. Шулай бит? Җиңел карыйлар менә. Җиңел карыйлар. Аллаһтан курку юк. Аралашу бара, ниту бара менә. Шуңа күрә бу зинадан куркырга кирәк җәмәгать. Сез нәрсә? Ул бит зина гынакысы ничек ул җиңел? Аны кылырга җиңел. Анда күп кирәк түгел. Чөнки кешенең күзе каплана, томалана, шулай бит. Аны кем дә кылырга мөмкин, Алла сакласын. Шуңа күрә җәмәгать, без үзебезнең хатын-кызларыбызга карата көнчелекле булырга кирәк. Көнчелекле. Нәрсә, ничек без белергә тиешле, кайда йөриләр? Чөнки хатын-кыз ул, беләсезме, мөселман хатын-кыз өйнән иренең рөхсәте булмыйча бер кайда да чыгып китәргә тиешле түгел. Шулай бит. Әгәр дә хатын-кыз чыгып китә икән, иренә дә әйтмичә, ире кайта, хатыны өйдә юк. Кая булдың син дип сорай, шулаймы? Кая булдың, нәрсә булды? Кем белән йөрдең? Кирәкмәгән сораулар туа, шикләр туа башлый. Анда яна әгъузу билlah шайтан да йөри, шулаймы? Ул да вәсвәсә кертә. Аннан соң гаиләләр дә таркала. Шул сәбәпле, чөнки ире белми хатыны кая йөргән. Контроль юк. Кайда йөри ул? Ир кешеләрнең дә бит без һәр вакыт теге психикабыз стабиль түгел. Менә бер бзик булса, шулай бит, нидер шик булса, туа да бетте шуның белән. Аннан соң ул алып барырга мөмкин нәрсәгә? Талакка да мәсәлән. Менә шул. Андый хәлләр дә булырга мөмкин, Алла сакласын. Көнчелек шулай кирәк, ул гаилә мәсьәләсендә генә түгел, динебезгә карата да. Динебезгә карата да. Шулай, исламга карата көнчелек. Ул да юк. Ул да безне бик зәгыйф. Шулаймы? Шундыкта ул мөшкиллек бар бездә. Бик күп нәрсәгә без җиңел карыйбыз. Битарафлык. Нәрсә бар анда? Тегеләйме, булаймы? Без
Безгә бит күрсәтәләр, мәсәлән, телевизордан да, интернетта кел күрсәтәләр безгә. Ничә тарих китапларында махсус язып чыгара иде. Китап безнең мәктәп вакытларыннан бирле. Мөселманнар кемнәр алар? Мөселманнар алар шалма кигән, кулына кылыч тоткан, анда бүгенге көндә автомат тоткан, Аллаһу акбар дип кычкырып йөри торган менә кешеләрне үтереп йөрүче дикарлар дип шулаймы? Шундай бит инде бүгенге көннең пропагандасы, шулаймы? Ләкин без юк. Без бит әгәр дә кешенең көнчелеге булса, ул вакытта ул кеше белә, кешеләр аңлата башлый. Җәма без андый түгел. Без андый түгел. Без мөселманнар. Мөселманнар кемнәр алар? Зур нәрсә? Дөньяның менә бүгенге көндә менә шушы алга китеше сәбәбе ул да нәрсә? Ислам булды. Шулай бит вакытында. Чөнки Аллаһ Раббыбыз Коръәнне биреп, кешеләр, гарәпләр уйлый, фикерли башладылар. Җәмәгать, сөйләшмәгез әле, яме. Сөйләшмәгез әле, яме. Илдар белән Айдар кемнәр алар? Шуңа күрә без кешеләргә күрсәтергә тиешле исламның чын исламны. Ешкына шулай сорыйлар кешеләр. Менә бит ничек инде менә кемнәр телевизорга ышанаймы? Алар сорыйлар менә хәзрәт аңлат әле безгә, менә ничек алай менә, ничек ул исламда террор, ничек ул барсың менә, ничек ул исламга туры киләсең инде дип инде. Менә шулай сорыйлар. Алар шул хәтле ышанганнар, шушы уйга, фикергә, исламда террор барлыгына, алар менә күрләрендә ышаналар, шулай бар диләр. Андый бит инде бөтенләй сарык булырга ярамый бит инде. Телевизорда сөйләгән бөтен әйбергә дә ышанырлык, шулай бит. Субханаллах. Инде террор. Бармы исламда террор? Әйтегез әле безгә. Бармы? Кем күргәне бар? Әгәр дә исламда террор булса иде, әгәр дә шартлату ниту булса иде, мин шартлатып йөрер идем иң беренче бүтән җирдә. Үземне шартлатып йөрер идем. Безнең бабаларыбыз йөрерләр иде шартлатып кеше үтереп бүтән җирдә, шулай бит? Сез йөрер идегез, шулаймы, түгелме? Әгәр дә исламда булса иде, Коръәндә аят булса иде, без бит Коръәннең бүтән сүзендә, һәрбер сүзендә кабул итәргә тиешле. Шулай иман итәбез Коръәннең һәрбер сүзенә дә. Аллаһ Раббыбыз кушамы алай эшләргә? Чыкта утыр дип бармы андый нәрсә? Юк, шулаймы? Зур гунахы. Аннан калада гомумән акылга сыймый торган әйбер, шулай бит? Әгәр дә безгә һөҗүм итәләр икән, ул башка мәсьәлә. Аллаһ Раббыбыз әйтә, һөҗүм итәләр икән сезгә, чыгыгыз, каршы чыгыгыз, утырмагыз. Ләкин тигез урыннан, бүгенге көндә бит шулай, тигез урыннан баралар да нәрсә дә эшләй. Юк, алай түгел. Дәвам итәбез һәм 3нче җәннәткә эләкми торган төркем, ул да шундый хатын-кыз, ир кешеләргә охшый торган хатын-кыз дип әйтә Пәйгамбәрбез алейһиссәлам. Ир кешеләргә охшый торган хатын-кыз. Нинди була ул? Ир кешеләргә охшый торган. Мәсәлән, ир кешеләр кебек киенсә, кай вакытта бит аерып табылмый, кем бу анда? Кем бу? Иратмы, хатын-кызмы? Ират дисең, ул хатын-кыз булып чыга, шулай бит. Ана күптән түгел генә карадым. Мисырда, Египетта инде аңа белмим, 50ләр шамасы микән инде ул ханымга бик яшьли тол калганда, 17 яшендә бугай, ире үлеп киткән, кыз баласы калган, нәрсә эшләргә, фәкыйр ил бит инде, бүгенге көндә дә фәкыйр. Күрә акча эшләргә кирәк, ир киемен кигәндә, шунда чыгып базарга аяк киеме чистарталар бит, шуның белән эшли башлаган. Һәм шулай күп кенә еллар шулай эшләгән, һәр инде шулай эшләп бирә, инде картайган күренә. Тавышы да ирләрнең кебек шундый, бөтен кеше ир кеше дип уйлады. Ама ул хатын-кыз. Белгәчтен ир кешеләр аны хатын-кыз булган, аны кудылар. Ама ул кире кайтты инде, чөнки анда
президентлары аны чакырып, нитеп инде теге без инде сине кыерсытмыйбыз, нитмейбез инде, ягъни син бит инде менә шулай аңлыйбыз дип инде аны кире кайтарган. Әмма бу хатын-кыз инде беләсез, маңа тәкъдим иттеләр, ир-ат күлмәгеңне сал, чалмаңны сал, хатын-кыз киеме ки дип, ул юк, мин күнектем, ниттем. Менә алай матур түгел инде, шулай бит. Якор җәмгыять та андый кешеләрне аңламый. Мәсәлән, бүгенге көндә хатын-кызларның ир-атлар кебек киенеп йөрүе норма. Шул ук джинслар кияләр ир кешенеке кебек, шул ук нидер күлмәкләр, ниләр, менә шул хәлләр бара. Алай матур түгел. Ул әле минимум, әле менә бу әйтмешли нәрсәләрен алмаштыралар, җинесләрен дә. Шулай бит, кызганыч ки, ул да хәзерге вакытта норма булып килеп чыкты. Әмма андый кешеләр кайда кермәс диде Пәйгамбәрбез алейһиссәлам. Җәннәткә кермәс. Һәрбер мөэминнең, мөселманның уенда бу фикер булырга тиешле, җәннәткә керү. Чөнки анда без өметләнәбез, шулай бит, ниятлебез. Өметебез шунда, иншаллах, бу газаплар аша узып, дә көткән газаплар аша узып, иншаллах, анда керергә. Менә шунда, чөнки без, иншаллах, анда гына без тынычланарбыз. Чөнки анда гына безне, иншаллах, тынычлык көтә, шулай бит. Бу дөньяда һәм дә кыямәт көнендә, кабер тормышында безне тынычлык көтми. Аллаһу алем, әмма инде тынычлык көтми, чөнки гөнаһлар өчен дә җавап бирәсе бар. Әле бу дөньяны, әле бу проектны бетермәдек, шулай бит. Акыра җәннәткә керергә кирәк. Шуңа бу менә шу 3 төркем кайда керми диде Пәйгамбәрбез алейһиссәлам. Беренчеләре ул әтиәниләргә зулым эшләүчеләр, шулай бит. Икенчесе көнчелексез булган кешеләр һәм өченчесе кемнәр булдылар? Ирдәүкәләр. Шулай диләр, ирдәүкә, машалла. Ирдәүкә, ягъни ир кешегә ошый торган хатын-кызлар, бит. Хатын-кызга гомумән менә безнең мөслимәләр арасында да бар, ыштан киеп йөрүче кызлар, шулаймы? Матур түгел. Ыштан ул ир кешенеке, ирнеке, ул хатын-кызныкы түгел. Итәк, менә итәк ул матур. Ул матур безнең татар кызларында да, ул марҗаларда да матур, ул анда белмим башка милләтләрдә дә озын итәк нәрсә? Матур санала, шулай бит? Матур. Гомумән хатын-кызга күбрәк килешә.